Саба Дулкынары телевидениесында атны информацион программасын башлайбыз. Хайырлы кеш, исәнмесез. Безнең бүгенге чыгарылышта сайлаулар тамам, нәтиҗәләр билгеле. Сабада Кабак туе. Саба Дулкынары телерадио компаниясе 17нче тапкыр Кабак бәйрәмен уздырды. Татарстан үзәк сайлау комиссиясе Татарстан Республикасы президентын сайлау нәтиҗәләрен раслады. Анда Рөстәм Миңнеханов җиңде. Республиканың хәзерге җитәкчесе өчен 1 миллион 900 мең сайлаучы тавыш бирде. Бу 83,27% тавыш тәшкил итә. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның вазифасына кирешү тантанасы бүген 18 сентябрьдә булды. 13 сентябрь бердәм сайлау көнендә исә безнең иҗат төркеме берничә сайлау участогында эшләде. Чираттагы материаллар шул хакта. Саба арена бу көннәрдә сабаларга сайлау участогы буларак хезмәт итте. Биредә районның 2486 номерлы сайлау участогы урнашкан. Гомумән алганда 11-13 сентябрь аралыгында район буенча 40 сайлау участогы эшләп, райондашларыбыз аларда республика президентын сайлап үз тавышларын бирде. Бүген 13 сентябрь бердәм тавыш бирү көнендә Саба арена сайлаучылар өчен иртәнге сәгать 8дә ишекләрен ачып җибәрде. Тынгысыз авыл кешесендә иртәнге яктан ук мөһим эшләрен бетереп кую гадәте бар. Шуңа күрә биредә төшкә кадәр ишекләр 1 минутка да ябылып тормады. Сайлау Роспотребнадзор таләп итеп куйган барлык санитар стандартлар нигезендә үткәрелә. Килүчеләрнең тән температуралары үлчәнә, бер кулланышлы маска, перчаткалар бирелә. Шулай ук тавыш бирү өчен һәр кешегә яңа ручка мәсьәләсе дә кайгыртылган. Район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов та нәкъ шушы участокка беркетелгән сайлаучы буларак үзенең гражданлык бурычын үтәде. Аның өчен бу сайлаулар ышанычлы республика җитәкчесе белән тагын да максатчан юнәлешләр булдырып, алга карап халыкка хезмәт итәргә дигән баскычның беренче адымы булып тора. Россия Федерация граждан буларак, инде республика Татарстан Республикасы граждан буларак мин бүген үземнең хукуклар белән файдалана килдем. Миңа конституция белән бирелгән сайлау хукугы белән әйтәс килә инде. Барыбыз да беләбез, соңгы елларда 20 елда безнең республикабыз нинди зур адымнар белән үзенең үсешен кичергәнен, дөнья күләм абруен булдырганын, күп кенә менә зур мероприятиялар үткәреп дөнья күләм абруе бик зур. Алдағы көннәрдә дә инде менә шу сайлаулардан соң үзебезнең республика шундый үзенең тагын да зур адымнар белән үсешен кичерсен, абруе тагын да арта гына барсын. Үзебезнең районга килгәндә дә инде 9нчы аны барыбыз да беләбез. Районның үсеше 9нчы республиканың үсешеннән тора. Республикада булдырган программаларның эшләвеннән тора. Барыбыз да беләбез инде республиканың программалары эшләве инде безнең бюджетның әйтик тавышына тора. Республиканың тавышында нигез булып инде безнең менә үз вакытында республикада сакланып калган зур гына предприятиеләр бүген көндә алар сакланып калып эшләп кенә килә, тавыш эшләп килә, үзләренең саулыгына өлешләрен кертәләр, шул бюджетны формалаштыруда инде булдыруда. Алдағы көннәрдә менә шул республикада эшләп килүче зур гына безнең предприятиеләрбез сакланып калып, шундый тавышта итеп эшләр дигән өметтә калабыз. Бүгенге сайлауларда җирле үз идарә органнарына да депутатлар сайлана. Саба бер мандатлы сайлау округы буенча биредә 4 кандидат куелган. Марат Рашат улы аларның лаеклысы өчен үз тавышы биреп, киләсе 5 елда җиң сызганып, халык мәнфәгатьләрен кайгыртып, бердәм булып эшләүләрен теләде. 2486 номерлы бу сайлау участогында комиссия рәисе Марат Шаймарданов ул эш барышын ныклы контрольдә тота. Район буенча үзәк сайлау комиссиясына үз участогыннан соннар статистикасын җибәреп, хисап биреп бара. Алдан сайлау һәм бүгенге бердәм сайлау көненең беренче сәгатьләренә барысы 60% кеше килеп үз тавышларын биреп киткән иде инде. Гомумән алганда бу участокта 1386 сайлаучы бар, аларның 6-сы 18 яшы тулып, беренче мәртәбә тавыш бирергә килүчеләр. Алдан сайлау көннәре булды. Бүген безнең 13 төп сайлау көне. Безнең участокка караган гражданнар үзләренең гражданлык бурычларын бик теләп үтиләр, сайлауларга киләләр. Менә безнең алдан сайлау 11-12 сентябрь көннәре килгән сайлаучыларыбыз 60%-тан артып китте. Бүген дә шундый активлык күрсәтерләр дип өметтә калабыз.
Сайлауларга килүү, аларда катнашып үз тавышыңны бирүү бик мөһим гражданлык позициясы. 48 ел мәктәптә балаларга гыйлем һәм тәрбия биргән мәгариф ветераны Рафида Гафиятуллина моны нәкъ шулай ди. Бүген ул сайлауларга 2 кечкенә оныгы белән килгән. Аларның да хәзердән үк сайлау тәртипләрен күреп, белеп үсүләрен тели. Без шундый матур илдә яшибез, республикада, Татарстанда. Менә чит илләрдә дә булган бар. Безнең кебек, Татарстан кебек матур урынны күргәнем юк минем. Без ничек дип әйтим инде, җомах кебек яшибез. Мин инде сайлауларга оныклар белән дә килдем. Аларны да менә Татарстанны яратырга, илебезне яратырга, авылыбызны, шәһәребезне яратырга өйрәтәсем килә. Татарстан Республикасында сайлау хукукына ия 2 миллион 933 мең кеше яши. Шуларның 24 200-е безнең Соба районына туры килә. Пандемия вазгыяты белән бәйле рәвештә сайлау участоклары 11 сентябрьдә үк ишекләрен ачты. Бүген тавыш бирүнең 3нче көне. Балалар иҗат үзәгендәге 2483 номерлы сайлау участогында 1361 сайлаучы теркәлгән. Халыкның активлыгы югары. Ни дисәң дә, бу үзеңнең гражданлык позицияңны күрсәтүнең бер мөмкинлеге. Бүген дөрестән дә сайлаулар элегректән зур бәйрәм булган инде. Бүген ул бигрәк тә әһәмияткә ия. Чөнки без республикабызда президентыбызны сайлыйбыз. Һәм шулай ук җирле органнарда, авыл советларына һәм район советларына депутатлар сайлыйбыз. Бу сайлаулар һәр 3нче көн инде президент сайлаулары бара. Бүген төп сайлау дип әйтәм мин аның основной көне. Шуңа күрә иртәнге 8-дән кичке 8-гә хәлек безнең район халкы бу сайлауларда бик актив катнашыр. Шул әйткәнемчә бик мөһим, бик җаваплы сайлаулар. Фәүзия һәм Наил Мустафиннар һәр сайлауга менә шулай матур итеп парлап килә. Алар гаиләсе өчен бу көн зур бәйрәм. Республикабызның бүгенге тормышыннан алар канәгать. Киләчәктә тагын да үсеш кичерсен, пенсиялар артып торсын дигән теләк белән яшиләр. Бәйрәм шикелле инде. Шул инде. Нинди хисләр белән киләсез менә сайлау участогына? Яратып киләсезме? Яратып, күңелле яратып киләбез инде без. Балаларга да ни була инде ул. Үрнәк инде, конечно. Барыгыз да сайлыйсыз. Барыбыз да сайлыйбыз, балалар да сайлый. Сайлауда үзләре дә катнаша, башкаларны да битараф булмаска өндиләр. Үзем киләм инде, кешеләр дә килә торгандыр инде, мин кешеләрне карап тормыйм бит инде. Алар безне якта бөтенләй баралар. Алар барып кайтканнар да инде, 3 көн барабыз инде бу. Biz var aşıkmıyoruz yine. Biz yine şu akşam günü gideriz biz. Koya biz yine de beraber koyusu var. Nitesi var diyen de var indi. İş. Vaktiye geçler. Biz soylagaç, bütün kişi soylasınlar dep nitemiz indi. Şol indi bizim. Соба районында сәяси вакыйга оешкан төстә үтә. Һәр участок сайлаулар башланганчы кинологлар тарафыннан тикшерелде. Янгын куркынычсызлыгы да ныклы күзәтү астында. Тәртип сагында полиция хезмәткәрләре. Бу хакта Соба районы буенча сайлау комиссиясе рәисе Мәхсүм Галиуллин да ассызыклады. Әйтергә кирәк, район буенча безнең 40 сайлау участогы эшләгән диме? 40 сайлау участогы да барса да вакытларында ачылдылар. Вакытларында, үз вакытларында бу сайлауда бит инде сағат 8-дән 8-гә кадәр. Менә 2 көн 8-дән 8-гә кадәр эшләделәр. 14 меңнән артык сайлаучы шушы 2 көндә килгән иде. Безнең барлыгы 24300 район буенча 24300 сайлаучы бар. Менә шуның 14 меңдән артыгы сайлады. 300гә якыны шушы сайлау участогыннан тыш, русча әйтеп әйткәндә, вне помещениедә сайладылар инде. Менә бүген уже соңгы көн безнең әйтеп узганча 24 мең сайлаучының 10 мең сайлаучысы бүген килделәр һәм бигрәк тә инде өйдән гариза биргәннәргә сайлау участоклары өйләргә чыгып гариза нигезендә өйдә сайлау уздыралар. Әйтергә кирәк, сайлауга әзерлек буенча хайран гына, әйбәт кенә эшләнде. Бөтен сайлаучыларга җитәрлек саклану чаралары, ягъни анда маскалар, аннан соң перчаткалар кайтты. 2482 номерлы участокта 1351 сайлаучы исәпләнә. Комиссия рәисе Рөстәм Равилин. Сайлаулар сәяси вазгыятны билгеләүче җаваплы эш һәм халык аны үз күңеле аша үткәреп, гражданлык бурычы итеп кабул итә ди. Участокта коронавирус инфекциясы таралуга каршы да ныклы чаралар күрелә. Эчке эшләр министрлыгыннан хезмәткәрләр бирелгән.
контрольда тотыла бүтін үш барыш. Инфекция туралы Ансысы бойынша Роспотребнадзор қызметкерлері келіп обработкалар өткеріліп алынды. 2 сағаттан 2 сағатқа өзіміз, өз күшімізбіз білен, антисептиклар білен үстелден обработка өтеміз. Шылай әрбір келген сөйлеушіға берілді маска, перчатка, қолдар обработка өтілді, температуралар өлшенілді. Шундай последовательностьта эшләрне башкарабыз. Бу участокта 13 кеше өйдә тавыш бирү өчен гариза тапшырган. Моның өчен комиссия әгъзаләренә җирлектән махсус машина бирелә. Габдулла Тукай урамында яшәүче Шакировлар гаиләсенә Рәсилә Арсланова белән Илнар Мөхәммәдияров юл алды. Сайлату тәртибе гади. Бюллетень салу өчен тартма тышта кала. Кулларына гаризалары бюллетень тапшырылганнан соң хуҗалар үз тавышын бирә. Сәлем апа, исәнмесез? Без сезне сайлатырга килгән идек, Сәлим апа. Менә сезгә маска, перчатка, ручка име? Иште. Менә монда 2 заявлениегыз, монда паспортларыгызны язырсыз. Мен галочка куйган җирләргә кулларыгызны куярсыз. Берсе бит инде президентка, берсе әйе, үзебезнең округлар буенча, депутатлар сайлау буенча. Гаилә башлыгы лаеклы ялда булучы табиб Әмир Шакировка 83 яшь, олыгайган сайын идән чыгып йөрүе авырлаша. Бу сайлауда әлеге вариантка тукталганнар. Республика жетекчиләренә шанабыз. И в дальнейшем желаем, чтобы они были. Идә сайлау сезгә ошадымы? Әллә инде сайлау участогына барып тавыш бирү? Но монда своеобразный инде, конечно, монда җайлырак. Возраст булгач бик җирәсе дә килми. Тем более гриппный вакыты, пандемия вакыты, чтобы и не заразиться, и не заразить. Менә комиссия әгъзаләренең хезмәт күрсәтүе ошадымы? Шада бик зур рәхмәт. Тырышалар, молодцы. Не ленятся, как наши доктора. Бүген безнең киләчәгебез, якындагы берничә елдагы тормышыбыз хәл ителә. Нинди милләттә, уй фикердә булуыбызга карамастан, без бер илдә, республикада яшибез. 18 яшьтән өлкән һәркем сайлауларда катнашырга бурычлы. Сабаның ямлы Саба яр буе райондашларыбызның яраткан урынына әйләнде. Төрле бәйрәмнәр дә биредә гөрләп уза. Балалар белән квест уеннар үткәрү өчен дә монда менә дигән мөмкинлекләр бар. Саба балалар китапханәсендә эшләүчеләр квест уен үткәрү өчен язучы Тай Сазерлендның «Пираты Карибского моря» дигән маҗаралы әсәрен сайлап алганнар. Әсәр белән алдан таныш булсаң, квест уен бик тә җанлы килеп чыга. Ямлы Саба яр буенда квест үткәрү өчен шартлар да менә дигән. Квест уенда катнашачак пиратлар алдан ук уен үтәчәк урынга килеп урнаштылар. Дөресрәге, яшеренделәр. Узак көттермичә Саба гимназиясының 4-нче А сыйныфы укучылары килеп җитте һәм квест башланып китте. Уен алып баручы пират Зорки Глаз аларга эш тәртибен аңлаткач, балалар юлга кузгалды. Хәзинәне тапканчаларга тукталышлар ясарга, биремнәрне чишәргә туры килде. Малайлар, кызлар шулкадәр тырыштылар, яндылар, пиштеләр, кагазга язылган биремнәрне чиштеләр. Пиратлар белән дә көч сынашырга туры килде. Бигрәк тә Черная борода исемле пират балаларны сынады. Укытучы апалары Миләүшә Моратова да балаларга ярдәм итәргә тырышты. Кояшлы көнне саф һавада уйналган күмәк уен балаларның сәламәтлеге өчен файдалы булу белән бер рәттән аларны китап укуга җәлеп итүнең бер ысулы да булып тора. Бик кызу уен вакытында балаларның кулларына телефон алырга да вакытлары калмады. Бу уен менә күреп торам инде, аларга бик ошый. Китапны алар җәйгә укырга бирелгән иде. Күбесе укыганнар иде балаларның, арада укымаганнары да бар. Берничә, ләкин күбел укыган балаларның. Телефоннарга бик әйбәт конкуренция дип уйлыйм инде мин, чөнки заман балаларына нәкъ менә шундый уеннар кирәк инде хәзер дип уйлыйм мин. Узак та үтми күмәк тырышлык белән хәзинәләр сандыгы табылды да. Гомумән балалар квест уенны бик шаттылар. Китапны укымаганнары да китапханәдән китапны алып укырга кирәк дигән фикергә килделәр. Саба балалар китапханәсендә эшләүчеләр да уенның үзләре уйлаганча барып чыгуыннан канәгать калдылар. Бу уен инде без һәрвакытта квестны инде ул китап белән бәйлибез, квестыбызны. Балалар белән йөгерәбез инде, үзебезгә дә рәхәт. Балалар белән дә күңелле подсказкалар аркылы инде без шул сорауларга җавап табып, эзләп, менә шушы китапларны табабыз инде. Балаларга ошады дип уйлыйм, чөнки китапны укыгач та әле ул бер кешедә бер төрле тәэсир калдыра. Ә инде эченә кереп, аның геройлары белән бергә мавыктырга сәфәргә чыгу ул бөтенләй икенче сәяхәт дип атыйм инде. Китап эченә сәяхәт.
Саба үзәк китапханәсендә эшләүчеләр үзләре үткәргән чараларга олысын, кешесен җәлеп итәргә тырышалар. Аларда әле яшьләр белән квест үткәрү идеясе дә бар. Безнең Саба районында бер генә яшелчәнең дә кабак кебек тантана иткәне, дан җырланганы, күзләр камашырлы күргәзмәләр оештыра алганы юк. Быел 12 сентябрь көнне Кабак бәйрәме районыбызда 17-нче тапкыр үткәрелде. Гөлшат Галиякбарова репортажына күз салыйк. Быелгы Кабак бәйрәмен беренче тапкыр ямьле Саба яр буе кабул итте. Бәйрәм турында көз, кояш, кабак дип 3 сүз белән дә әйтеп булыр иде. Ләкин бәйрәм зурлауга бик тә лаек. Быел әлеге бәйрәмне Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе 17-нче тапкыр оештырды. Кабак бәйрәмендә әлеге яшелчәнең нинди генә төре, төсе, сорты юк. Кабактан ясалган эшләнмәләрдән күзләр камаша. Кабак бәлешен пешерүчеләрнең осталыгына шак катырлык. Иң элек мәйдан түренә бик зур кабак үстерүчеләр үтте. Комиссия һәр кабакны үлчәп, авырлыгын язып барды. Балык Бистәсе районының Крәшин казасы авылыннан килгән Михаил Григорьевич, мин столер, эшем җитәрлек дип тормаган, кабак үстергән. Иң мөһиме, күңел итеп бәйрәмгә алып килгән. Аны ишеттем мин радиодан. Минем өйдә шул баз өстендә минем радио бар. Мин шунда гел тыңлап уйнады, шунда вакытлы эшләр эшлим. Менә шуннан белдем мин. Быел кабак орлыгын бик күп эзләдем. Birinci bulmadı, tabalmadım. Ondan sonra ne taptım. Büyük küp türlüler, 6 türlü böyle oturttum kabak. Yine şulardan ikisini alıp geldim indi. Саба дулкыннары телевидение аша телевизор караучылар безнең җирлектәге бүтән яңалыкларны белеп тора. Ә дулкын радиосын күрше-тирә районнарда яратып тыңлый. Бәйрәм турында да радио аша ишетеп килүчеләр шактый булды. Мәсәлән, Арша районы Югары Мәтәскә авылында яшәүче Габделнур Захидуллин бәйрәмгә 45 кило ярымлы кабагын алып килгән иде. Май башларында кабакны үзе чәчкән, аннары бергәләп сулар сибеп, шүпләрен утап торганнар. Арша туфрагы да кабак өчен уңдырышлы булып чыккан. Арша туфрагы уңышлы, кабак яшелчәләр үстерү өчен аның өстенә тәрбияләргә кирәк, су сибәргә. Кабак монда алып килгән кабак 45 кило ярым булды. Ул бер сәбәпче булды. Шушындый күркәм бәйрәм Сабада оештырып яталар икән. Монда шушы кабак бәйрәменә килергә бер этәргеч булды инде ул үстергән кабак. Ул арада үлчәү янына мәдәният хезмәткәре Рәхимҗан Галимҗановның килүе күренде. Һәр вакыттагыша шат күңелле. Андагы шатлык исә иң зур кабак үстерүченекеннән бер дә ким түгел. Мен үзем Улунуртада яшим. Эшлем 2 басуарташ мәдәният йортында. Сәвия шуша төшеп, Фирдус дигән җегеттән апмындым. Кабак бит Аллаһ Тәгалә бирсәгенә үсә һәр бер нәрсә. Менә шул Аллаһ Тәгалә аңа зуррак кабак биргән. 15 килограмм мондагы кабаклардан бер кичкенәрәк кәнишне. Ну, барбер катнашу, бәйрәмгә катнашу үзе аның бит бер ни күңеллеге бар. Шуның өчен менә 17нче ел бит инде кабак бәйрәме, 17нче елында да катнашам. Аллаһка шөкер, менә ул бит теге беренче урынны алу дигән түгел, катнашу. Ә үземнең кабаклар быел ничәптер бәлә кирәк булдылар. Менә шул. Ул Аллаһ Тәгалә бирсә үсә, Аллаһ Тәгалә бирмәсә үсми инде. Ана специально теге мен үстерәм ул кабак дип алай үсми ул дип әйтәсе килә менә шул. Сәхнә янындагы үлчәү кырыена иң зур кабакларның килүе үзе бер тамаша булды. Бойлар Сабасында яшәүче Искәндәр Сәйфетдинов үз хуҗалыгында үскән иң зур кабакларны машинасына прицепка тияп алып килде. Һич арттырусыз кабакларны кызыксынып күзәтүчеләр җитәрлек булган кебек, Искәндәргә кабакларны бушатырга ярдәм итүчеләр дә шактый иде. Кабакны үстерүдә Искәндәрнең тормыш иптәше Гөлшатның да роле зур булган. Кабак орлыгын без инде махсус зур итеп үстеребез дип сатып алган идек. Иптәшем белән Әлфия апа кибетеннән алдык сатып. Гигант дигән сорты. 80 килограммга хәтле үсергә тиешле кабагы. Бер инде аерым тәрбия биреп үстермәдек. Су сиптек, шүпләрен утадык. Күңел биреп үстердек ирем белән. Кабаклар үлчәнә торган арада бәйрәмдә чыгыш ясаячак артистлар Казан шәһәреннән килеп җитә башлады. Бәйрәмдә катнашучылар бәйрәмне тамаша итүчеләр дә көттермәде. Иң элек мәдәният аланы барлыкка килде. Һәм беренче булып түргә кабак патша үтте. Урта Саба авыл клубы мөдире Рамил Мингәрәев килеп керү белән бар халыкны үзенә каратты. Ул арада бәйрәм башланды. Сәхнәгә бәйрәмне оештыручы Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова, Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов күтәрелделәр. Хәерле көн, кадерле дуслар. Кадерле радио тыңлаучыларыбыз, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз.
Безнең өчен бик тә кадерле булган сабалылар һәм тамашачыларыбыз. Менә 17нче ел инде Саба дулкыннары телевидениесе һәм радиосы журналистлары үзләренә юктан гына эш табып кабак бәйрәме үткәрәләр. Ясли бакчалар, мәктәпләр, авыл җирлекләре, мәдәният хезмәткәрләре барсын да әзерләп алып килделәр. Тамаша урыннары да буш тормас дип уйлыйбыз. Карагыз әле менә бу кабакларга ничек матур итеп, зур итеп, яхшы итеп үстереп алып килгәннәр. Бүген безгә Күкмараллар һәм Арча районыннан да кабаклар алып килделәр. Буларның барысы хакында да әлбәттә безнең алып баручыларыбыз, дикторлар хәзер сезнең алдыгызда чыгыш ясаячаклар. Мин сезнең барыгызга килгәнегез өчен зур рәхмәт әйтәм. Барыгызга да бик яхшы сәламәтлек, битмәс төкәнмәс көч, энергия һәм бакчаларыгызда үстергән ризыкларны быел кышын авырмыйча, коронавирус дигән әйберләр килмичә, матур итеп гаиләләрегез белән ашарга һәм эшләргә, яшәргә язсын. Безнең бай тарихлы, озын гомерле Сабабызда матур итеп гомер кичерик, кадерле дуслар. Бик зур хезмәт куелган. Инде әйткәнемчә, яратып көтеп алган зур бәйрәмебез, безнең эксклюзив бәйрәмебез, традицион бәйрәмебез. Инде алга таба да бәлки без зуррак масштабларга да күчербез. Күршеләребезне дә чакырыбыз. Ямлы Саба яр буе ул көнне иң матур төсләр белән балкып торды. Ни дисәк тә, төсләргә иң бай ел фасылы көз. Бәйрәмдә катнашучылар әзерләгән күргәзмәләрдә дә көзнең бар матурлыгы, муллыгы чагылды. Сабаның сәләтле балалар мәктәбе күргәзмәсе көз атмосферасы белән бергә 2020 ел рухында чагылдырырлык итеп әзерләнгән иде. Дөрестән дә сәләтле балалар мәктәбе безнең кабак бәйрәмендә ел сайын бик актив катнаша, яхшылап әзерләнә. Бу елгы кабак бәйрәменә без берничә төр юнәлеш алдык. Беренче юнәлеш ул безнең мәктәбебездә эшләнеп килгән мозаика түгәрәгеннән эшләнмәләр, мозаикадан. Икенче юнәлеш ул безнең көзге мода коллекциясе. Шулай ук мәктәптә технология дәресендә укучыларыбыз тиккән киемнәрне алып төштек. Шулай ук Саба районына 90 еллыгына, Тасырның 100 еллыгына, Бөек җиңүгә 75 еллыкка багышланган кабактан эшләнмәләр алып килдек. Тагын бер көзге нигъмәтләрдән әзерләнгән аш өстәлебез бар. Һәр елдагыча әлеге бәйрәмне оештыручыларга зур рәхмәт әйтәбез. Бу һәрбер кунакның, һәрбер районыбызның кешесенә кәефен күтәрә, дәрт өсти. Барлык оештыручыларга рәхмәт. Бойлар Сабасында эшләп килүче балалар бакчаларының бәйрәмгә әзерлеге турында бик яхшы дип әйтү генә берни дә сөйләми. Аларның күргәзмәләрендәге матурлыкны, осталыкны, байлыкны үз күзләрең белән күрү кирәк. Кайбер мизгелләргә тукталсак, бәләкәш балалар бакчасы коллектив әзерләгән аш-сулар төрлелеге белән җәлеп итсә, кабактан эшләнгән эшләнмәләрдән дә күзләр каймашырлык иде. Фотозонада, балалар өчен уен мәйданчыгында, аниматорлары да шунда ук иде. Кабактан төрле ризыклар пешерүгә өстенлек бирдегезме? Әллә инде фигуралар елдагыдан да күбрәк чыктымы? Шуннан да бүген районыбызда зур бәйрәм, кабак бәйрәме. Без елда бу бәйрәмгә ныклап әзерләнәбез, тырышып. Шулай ук әти-әниләребез дә ярдәмгә килә. Без аларга бик рәхмәтлебез. Коллектив кеше белән шундый зур күргәзмә әзерләдек. Монда инде без азык-төлекләр пешердек, төрле кабактан. Һәм инде безнең выставка кабактан төрле фигуралардан тора торган выставка әзерләдек, фотозона бар, һәм шулай ук балалар өчен уен мәйданчыгы әзерләдек. Башка балалар бакчалары да бик тырышканнар, бар фантазияларын, осталыкларын эшкә җиккәннәр. Без бу ел төп максат итеп инде кабактан ризык әзерләргә булдык. Безгә бу эшне башкарырга ата-аналар бик ярдәм итте. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Безнең чынлапта өстәлебездә нәрсә генә юк. Ул кабак эченә салып пешергән буткада, төрле пирогларда, салатларда, консервларда һәм әлбәттә инде өстәлнең иң зур урын алып тора торган ризыгы ул кабак бәлеше. Без бүгенге шу кабак бәйрәменә бик зурдан әзерләнеп килдек инде, бүтән кешебезне күңелебезне биреп, коллективыбыз белән һәм әти-әниләребез белән берлектә инде. Безнең төп максат бүгенге көндә шушы бәйрәмдә катнашуда бәлешләр белән инде төп басымны шуңа ясадык. Безнең 7 бәлешебез бар. Аның берсе менә шулай кичкенә генә 2 этаж итеп ясадык инде. Калганнары менә төрле кабактан, җимештән, 2 төрле җимешләрне кушып, шундый 7 төрле бәлеш. Кабактан кексларыбыз бар инде, компотларыбыз бар. Шулай ук
тортларыбыз бар, пирогларыбыз бар, самсаларыбыз бар. Һәм башка төрле кыймакларыбыз бар инде. Алтын көз итеп менә кабаклардан ясадык. Ансы инде безнең әтиәниләребезнең хезмәте. Менә бу Тайсырның 100 еллыгына багышлап инде шулай ук әтиәниләребезнең хезмәте инде. Әтиәниләр безгә бик шиксез рәхмәтлебез инде менә шушындый бәйрәмнәрдә алар гел актив катнашалар инде. Менә монсы кичкенә генә безнең авыл йортын, әби бабай өен хәтерләткән композициябыз инде. Монсы безнең менә әтиәниләребезнең хезмәте тоже шулай ук. Безнең карета белән Золушкабыз. Безнең балачак балалар бакчасы елдагыча әзерләнеп чыктык. Әтиәниләргә бик зур рәхмәт. Һәрбер менә безнең җиңү көненә, Сабаның 90 еллыгына, Тасырның 100 еллыгына һәм Сабалыкның 20 еллыгына әтиәниләребез кулдан эшләмәләр ясадылар. Бакчабыз хезмәткәрләре бик күп камыр ризыклары пешереп әзерләнеп чыктык. Үзебезнең җирле радионы тыңлыйбыз. Без һәр вакыт телевизорны карап барабыз. Яратабыз, хөрмәт итәбез. Һәр яңалыкны сезнең тапшырулар аша беләбез. Бәйрәмдә шулай ук социаль учреждениелар, мәсәлән, Корсабаш коррекцион мәктәбе, югары утар балалар йорты интернаты да катнашты. Бәйрәмне тамаша кылучылар фикерен байлар сабасында яшәүче Нәкия Мусина бик матур итеп әйтеп бирде. Бик ошый, бик рәхмәт оештыручыларга, түрәләргә шушы хәтле итеп дәрәҗәгә күтәргән өчен халыкка бер жол бит бу. Жол. Безнең заманнарда бу рәхәтне күрә алмадык. Менә Аллага шөкер картайган көндә күреп үләбез. Рәхмәт төштем патшаларга, рәхмәт төштем бөтен халыкка. Емле саба яр буенда кем генә килсә дә урын җитәрлек иде. Балалар батутларда сикереп кинәнде. Шәхси эшмәкәр Рифкат Шәфиков миш кыймагы белән сыйлады. Хаят клубы кулдан эшләнгән күз явын алырлык эшләнмәләр тәкъдим итте. Бәйрәмне тамаша кылып йөреп арып киткәннәр эскәмияләргә утырып концерт карады. Район үзешчәннәре, агитбригадалар, җырчылар берсен-берсе алыштырып кына торды. Якташыбыз популяр җырлар авторы Тәслимә Динзами, Казан егетләре, Май, Инеш төркемнәре, җырчылар Айгөл Нигъмәтуллина, Илфир Искәндәров, Маннур Вилданов, Айдар Шакировлар чыгыш ясады. Бәйрәмне шулай ук татар кешесе яратып укый торган китаплар авторы Зифа Кадирова да тамаша кылды һәм бу шын мәгънәсендә халык бәйрәме дип югары бәя бирде. Мин очраклы рәвештә бүген килеп эләктем бу бәйрәмгә. Беренче тапкыр гына күрәм мондый бәйрәмне. Искитмәле матур. Но сабалар бик уңган икән беләм, но бүген вообще превзошли все ожидания. Безнең Чаллыда, конечно, чәчәк бәйрәме бик зурлап үтә. Бер җирдә дә юк андый чәчәк бәйрәме. Но менә монда кабак бәйрәме. Шул хәтле һәрбер организация, авылмы, алар тырышканнар, әзерләнгәннәр. Бу халык өчен шундый матур бәйрәм, традиция, шул хәтле матур традиция. Мин килгәнемә шул хәтле шатланам. Бөтенесен карап йөреп чыктым. Кыймакларын да ашап карадым. Әле кабак бәлешеген ашап карамадым. Аеруча менә сезнең күңелгә нәрсә кирип калды бу бәйрәмдә? Менә кабакның нәрсәсе ошап калды дип әйтегәндә, кабактан ясалган берәр эшме? Ну, беләсезме, менә кабактан ясалган бөтен сюжетлар матур. Аннан ниләр генә эшләп булмыймы? Карагыз инде, аннан бабай инде ясаганнар, әби инде ясаганнар, аннан ни генә ясамаганнар. Ну, шул хәтлек фантазия кешедә, әйме. Ана хәтта сәгать тора монда. Нинди генә колобоклар, ниләр барысы да искитмәле матур. Мин менә шаккатып бөтен нине алып кайтып күрсәтерим. Менә иптәшләрем килеп өлгермәделәр. Хәзер алар килеп җитсәләр, менә уже җыеп бетерәләр инде. Мин әйтеп бетергесез бүген килгәнемә шатланып бетә алмыйм. Киләсе елга Алла үсә тагын килерим. Моны бүтән җиргә таратылсын. Мин Алла берсә буларны, менә сюжетларны бирсәләр, мин уйлыйм инде үзем белән бүтән якларда да күрсәтерим, очрашуларда йөрим, бүтән районнарга да чыгарырга кирәк. Мин моны бүтән җирдә ишеткәнем юк.
Сабадағына. Мен енді мұны бірінші елі ишеткенім. Ну келерге әлі туры келмегені. Но бүгін мына иш кетмәл бері. Мен үлгірдім, мен Қазан егітлерін тыңнарға үлгірдім. Hər кім білесізме, ол бет жыршылықтан да түгіл, неден де түгіл. Мына бигерәк тә өз ішеннен қатнашуы қызығырақ кішіге. Артистларын ала телевизордан да қарайлар. Әміне өз ішен жыршылар, жырларға тілеген кішілерге ирек беру, бұл ең қызығы мең қалса. Халқының бет, ауыл халқының бірден бір нешекті бетем, бек сирек үшірі тұрған бейремі, өз бейремі. Ауыл бейремі, халық бейремі. Шоңа көрі көбірек өз ішенне қатнашсындар. Артистлар да керек. Бек ұшады Қазан дегітлер. Мен шуларына қара білгірдім әлі. Бұлай мына өз ішенлер тоже бик матур, талантлар шыға бет шуннан. Комиссия ішенлігіне келгенде ул иңгілік мәдәниет аланына тоқталды. Береде татар ауылындағы бейрам атмосферасын тудыру үшін негіне ішленмеген. Ауыл муншасы да бар. Гармуншылар татар күйләрен яңгырата, қул тегермәне ішләп тұра. Ұсталар ипи пішірге әзірләне. Дағында ұсталар мастер-класслар үткәрі. Иң тәмлі бәліш номинациясында қатнашушылар ел сайын тәмлі бәлішләрін пішіріп алып келелер. Қызыл Миша ауылынан Рәсима ханым Әхмәтова, Түбән Симеттен Гамилапа Гәрәева шундыйлардан. Бейрам соңында һәр номинация буенча җиңүчеләр бүләкләнде. Бейрамның иганәчесе шәхси эшмәкәр Фәрит Вафин да үзләре җитештергән шиккә мендәрләрне тапшырып сөендерде. Кабак бейрамында катнашучыларның географиясы да елдан-ел киңәя бара. Шул ук вакытта бейрамны үз күзләре белән күрергә теләүчеләр дә ара ераклыгына карамыйча киләләр. Хәтта Санкт-Петербург шәһәреннән килгән кунакларга да бейрам ошады. Кабак бейрәме менә шулай күңелләрдә онытылмаслык хатирәләр, йөрәкләрдә жылы бер моң калдырды. Сентябрьнең 3-нче якшәмбесе урманчылар көне быел ул 20 сентябрьгә туры килә. Татарстан Республикасының Урман хуҗалыгы министрлыгы белешмәләре буенча, республикабыз урманнарының гомуми майданы 1 271 000 гектар. Бу барлык майданнарның 17,5% тәшкил итә. Біз собалылар өзебезнең бай урманнарыбыз белән горурланып яшибез. Соңгы елларда урман хуҗалыгы зур яңарыш кичерә. Лесхоз бистәсендә Европада иң зур булган урман селекция орлыкчылык үзәге ачылды һәм бүгенге көндә уңышлы эш алып бара. Урман фондында һәм авыл хуҗалыгы җирлекләрендә яңа урман утыртмалары булдырылды. Янгын химия станциясе эшли, урман янгыннарына юл куелмый. Агач әзерләү эшләре яңа технология нигезендә алып барыла. Нургали Миннаханов исемендәге дендрология бакчасы 11 гектар майданны билей. Биредә 600 төрдәге сирәк очрый торган агач һәм куаклар үсә. Оранжереяда 289 төрле экзотик үсемлек бар. Табигать тиңсез хәзинә. Моның шулай булуын районыбыз территориясында 60 000 гектар майданны биләп торучы урманнар дәлилли. Урман хуҗалыгы тармагында барлык уңай үзгәрешләр һәм уңышлар шушы тармак кадрлары керткән өлеш ул. Соба урманчылыгы дәүләт учреждениесе Мишабаш, Собабаш, Кырсак, Кукмара, Ленин, Шәмәрдән участок урманчылыкларын үз ишенә ала. Бүгенге көндә 490 кеше хезмәт куя. Районыбыз урманчылары үз эшләренә чын күңелдән бирелгән квалификацияле белгечләр. Без аларны һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Тармак ветераннарына, әле дә хезмәт итүчеләргә һәм лаеклы ялда булучыларга аерым рәхмәт сүзләре. Сезгә һәм сезнең якыннарыгызга ныклы сәламәтлек, сабырлык, тынычлык, изгелек телибез. Иртәгесе көнегез тотрыклы һәм ышанычлы булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, Соба телевидениесенең атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Борчу кайгылар барыгызны да читләтеп үтсен. Татулык, тынычлык, мәхәббәт, гомерлек юлдашыгыз булсын.